Алдагы котлау сәламе без өлкәбез башкаласы Ульяновск шәһәренә оша. Җиләктәй пешеп җиткән матур юбилейын 2 гыйнвар көнне хөрмәтле милләттәшебез Саддинова Гүзәлия Камил кызы каршылаган. Бүген үзләренең җылы теләкләрен аның хөрмәтенә барлык 2 тума апа-абыйлары исеменнән Розалия ханым котлау хаты язган. 45 ел элек Татарстан Республикасының Шөпрәле районында Югары Каракитян авылыннан яшәп килүче матур һәм тату гаиләдә абысы Фәнилдән соң көтеп алынган бик кадерле кызлары булып, сөекле племянницабыз Гүзәлия якты дөньяга аваз салды. Аңа биргән исеме дөрестән дә җисеменә туры килде. Гүзәллеккә ия булган бала барыбызны да кичкенәдән үк үзенә җәлеп итеп, яраттырып, шук һәм шаян кыз булып үсте. Абысы Фәнил белән алар арасында аеруча җылы кардәшлек мөнәсәбәте булды. Бүген дә алар татулыкта бергәләп аралашып гомер сөрәләр. Бер-берсе өчен җан атып, кирәк вакытта ярдәм кулы сузып кунаклар йөришәләр. Бала чагына кайтканда Гүзәлия кичкенәдән үк кызыксынучан кыз иде. Әти-әнисе эштә чакта Сария әбисе карамагында калып, аның белән матур балачак үткәрде. Аралашучан бала һәр вакыт йөзеннән елмаюын югалтмады. Барлык авыл яңалыкларында өлкәннәрчә аларга бәя бирде. Аның сөйләгәннәрен кызыксынып олылар да тыңлый иде. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәренең авиация көллиятына укырга керде. Хезмәт юлын районда экономист буларак башлап җибәрде. Гомер юлында үзенең сөйгән яры Ринатны очратып, гомерлеккә гашыйк булды. Әлеге 2 яшь арасында кабынган олы мәхәббәт хисен армия еллары да сүндерә алмады. Гүзәлия 2 ел буена сөйгән ярын армиядан көтеп, кайтуынча 2001 елның җиләкле июль аенда матур туйларын уйнап, алар Ульяновск шәһәренә күчеп киттеләр. Үзләренең өйләрен булдырып, Ринат алтын куллы ир-ат буларак аны матур килеш тезекләндерде. Икесе дә тырыш кешеләр алар. Шуңа Ринатның ышанычлы җилкәләре артында Гүзәлия дә сынатмады. Һәр вакыт гаилә учагын саклап, уңган куллы хуҗабикә булып, тәмле ашлар пешереп, гел пөхтәлектә яшәде. Гүзәлиянең тагын бер матур ягы кунакчыл булуы. Һәр вакыт аларның өендә күп санлы туган кардәшләр, дуслары җыела. Алар янәшәсендә утырулары да күңелле. Әлеге гаиләнең олы байлыгы ул матур кызлары Регина һәм батыр уллары Айнур. Алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, балаларын да алар матур итеп тәрбияли алдылар. Регина бүген инде студентка, җилдертеп үзе машина йөртә, тәмле итеп тортлар пешерә. Өстәвенә кинодагы сыман спортсменка да әле. Айнурыбыз әле мәктәптә укый, яратып спорт белән шөгыльләнә. Кадерле сеңелебез, чын күңелдән сине матур юбилейың белән котлыйбыз. Гомерегезнең алдагы һәр көне дә имин уссын. Барчабызны да елмаюың белән гел сөендерсә идең. Бүгенге бәйрәмең дә күркле үтсен. Теләгебез бүген иң мөһиме саулыкка төренгән озын гомер һәм тау кадәр бәхетләр. Теләр өчен бар әйберең дә бар шикелле якыныбыз. Аллаһы Тәгалә шуннан мәхрүм итмәсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Раббым алда да ешрак күрешеп, туганнарча аралашып яшәргә насыйплар кылсын иде. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Котлап теләкләр җыйдык бит махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус, туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та күңел синең яныңда. Раббым язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагын да. Ирең белән икәүләшеп яшәгез тигез генә, кайгы хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Котлы булсын юбилейың, кабул ит теләкләрне, хәлдән килсә салыр идек учыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә, елмайсыннарчы күзләрең матур булган бәйрәмдә. Хөрмәтле Гүзәлия Камиловна, юбилейегез котлы булсын. Алдагы җырда бары сезнең өчен генә яңгырый. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан сәер итеп бүген, күзен кысып серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән.
kebek yılmayasın bugün. Nur sibele yakın tirengden. Merhametli canın kıyaşka ting, kurutmuyor usal jillerde. Merhametli canın kıyaşka ting, kurutmuyor usal jillerde. Tuğan günün belen, tuğan günün belen, tuğan günün belen. Tuğan günün belen, tuğan günün belen, tuğan günün belen. Deyip kaygırmasın, hayırları belen üstelsin. Yaxşı xatireler kalsın barı, ötkenlerde kalsın hasreti. Yaxşı xatireler kalsın barı, ötkenlerde kalsın hasreti. Tuğan günün belen, tuğan günün belen, tuğan günün belen. Tuğan günün belen, tuğan günün belen, tuğan günün belen. Kızganışka tuğan günler yılga bir güne. Kızganışka tuğan günler yılga bir güne. Tuğan günün belen, tuğan günün belen, tuğan günün belen.